Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне Иштуган орта мәктәбе укучылары сәламли. Мин 5нче сыйныф укучысы Габдулова Иделия. Хәерле көннәр сезгә. Мин Устун Әмир булам. Шулай ук 5нче сыйныфта белем алам. Бүген без сезне үзебезнең мәктәбебезнең тормышы, көн күреше белән таныштырып үтәрбез. Мәктәбебезгә рәхим итегез. Добрый день, уважаемые гости! Мы рады приветствовать вас в стенах нашей школы. Наша школа – это не только здание. Ты для нас как будто дом родной. Ежедневно, ранним утром, тщательно мы к свиданию готовимся с тобой. Наша школа – это храм науки, дом уюта, светлый огонек, добрые учительские руки, первый и последний наш звонок. Исәнмесез, хәерле көн, кадерле кунаклар. Сезне Иштуган бистәсе җирлегендә күрүебезгә бик шатбыз. Хәерле көн телик кояшка, хәерле көн телик дусларга, хәерле көн телик барчабызга һәм иминлек телик елларга. Діть борич гажано куноос, гажаса учком тейдес милян школаямы, лыктылы дорами гажано куноос, вайлы шуради ти дичеші орьос, шумпунтон мылкыды шумады утилы, туж воли шуристы дорамы вуэлы. Мәктәп безнең икенче туган йортыбыз. Без көн сайын шатланып укырга киләбез. Төпле белем алыр өчен, иҗади яктан камилләшер өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган бит. Мәктәбебез заманча җиһазландырылган, җылы, иркен, чиста. 14 класс, кабинетыбыз, ашханә, китапханә, спорт залы бар. Ике 2023 ел Россиядә укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде. Ә безнең мөгаллимнәребез яшь, белемле, эзләнүчән, энергияле, талантлы. Дәресләрне яңа технологияләр кулланып, заман таләпләренә туры китереп, кызыклы итеп үткәрәләр. Нәтиҗәләр олимпиадаларда, фәнни-гамәли конференцияләрдә, иҗади бәйгеләрдә, район һәм республика күләм конкурсларда, спорт ярышларында, төрле бәйрәм акцияләрендә ачык күренә. Район күләмендә үткәрелгән ел укытучысы бәйгесендә дә сынатмыйлар остазларыбыз. Бурганов Тимур Юрьевич иң яхшы физика укытучысы номинациясендә җиңү яулады. Быел гына мәктәбебездә эшли башлаган Әхмәтов Йосыф Айнурович яшь укытучы номинациясендә призер булды. Иң яхшы сыйныф җитәкчесе номинациясендә укытучыбыз Иванова Эльмира Хоснуловна лауреат исеменә лаек булды. Ә директор урынбасары Маркелова Ләйсән Гарафиевна тәрбия өлкәсендә иң яхшы җитәкче номинациясендә лауреат. 2023 ел мәктәбебез өчен аеруча истәлекле һәм кадерле. Иштуган мәктәбенә нигез салынуга быел 30 ел тулды. Мәктәп ачылышының беренче көннәреннән үк директор вазифасын башкарган Иванов Рафаэль Федорович укытучылар белән иңгә-иң, кулга-кул тотынып эшләгән. Мәктәбебездә күп кенә сәләтле укытучылар, күренекле спортчылар, тырыш хезмәт ияләре белем алган. Шуларның берсе Иванова Регина Рафаэлевна. Гомерләрен балалар тәрбияләүгә багышланган Рафаэль Федорович һәм Светлана Юрьевналар кызы ул. Хәйрия эше белән шөгыльләнгән Жемчужина Татарстаны бәйгесенең гран-при иясе. Талантлы шәхес Иванова Регина белән без горурланабыз. Спорт дөньясында зур үрләр яулаган бадминтончы кызыбыз Гали Ахметова Регина Ринат кызының уңышларын сөенеп күзәтәбез. Аның исемен Россия күләмендә һәм Европада беләләр. Регина – спорт мастеры. Без укучылар мәктәбебездә белем алган шәхесләргә тиң булырга тырышырбыз. Белем алабыз, спорт һәм сәнгать белән шөгыльләнәбез. Һәр юнәлештә үрнәк алырдай актив, кызыксынучан, иҗади укытучыларыбыз бар. Педагог оештыручы Танасьева Майя Анатольевна җитәкчелегендәге «Илһам вдохновение» төркеме «Светит незнакомая звезда» төбәк ара фестивалендә 3нче дәрәҗәдәге дипломга лаек булды. Здорово, когда на свете есть друзья. Если
давно на кусочки, развалилась бы, наверное, земля. Ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой. Землю обойдем, потом махнем на Марс. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету нас. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету нас. Ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой. Нас не разлучит ничто и никогда. Даже если мы расстаемся, дружба все равно остается. Дружба остается с нами навсегда. Даже если мы расстаемся, дружба все равно остается. Дружба остается с нами навсегда. Ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой. В этом новом учебном году в школе на сегодняшний день обучают 65 учащихся. Для этих учащихся знания дает 21 педагог. Учащиеся в нашей школе также осуществляется подвоз сел с деревень из Кукмурского района, с таких как Новый Кумор, Филипповка, Красный Цветок. На сегодняшний день в школе проходит очень много мероприятий и конкурсов, и мы каждым из них стараемся принимать активное участие. 2023 год был объявлен годом национальных культур и традиций. Также мы в этом направлении будем проводить и организовывать мероприятия, направленные именно на толерантное отношение учащихся к языкам и культурам других народов. С 2017 года я был назначен руководителем автономии удмуртов при Доме дружбы народов, представитель Сабинского района. И в тесной связи с Ассамблеей Дома дружбы народов мы также активно участвуем в различных мероприятиях и конкурсах. Так, например, в этом году прошел конкурс у нас «Мударвай», что в переводе с удмуртского означает «росточек». И наши детишки, это учащиеся и дошкольники, и учащиеся нашей школы, активно принимали в нем участие и были торжественно награждены грамотами и дипломами. Говорил нерожденный малыш: я боюсь приходить в этот мир. Столько в нем неприветливых, злых, глаз колючих, усмешек кривых. Я замерзну, я там заблужусь, я промокну под сильным дождем. Ну кому я тихонько прижмусь, с кем побуду, оставшись вдвоем? Отвечал ему тихо Господь: не печалься, малыш, не грусти. Ангел добрый, он будет с тобой, пока будешь мужать и расти. Будет он тебя нежить, качать, наклонясь колыбельные петь. Будет крепко к груди прижимать, будет бережно крыльями греть. Первый зуб, первый шаг видеть твой, и ладошкой слезинки стирать. А в болезни, склонясь над тобой, жар губами со лба убирать. И когда начинаешь взрослеть, ты дорогу отыщешь свою. Ангел вослед лишь будет смотреть, повторяя молитву свою. Как же ангела имя, скажи, как его мне средь тысяч узнать? Это вовсе не важно, малыш. Мамой будешь ты ангела звать. Без фольклор түгәрәгендә татар, рус, удмурт халкының тарихын, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен өйрәнәбез. Төрле конкурсларда чыгыш ясыйбыз. Мәктәбебезнең Шундоос ансамбле бәйгеләрдә чыгыш ясап җиңүләр яулый. Сүзне аларга бирик.
Мәктәбебездә 2022-2023 уку елында 7 түгәрәк алып барыла. Спорт юнәлешендәге флорбол һәм волейбол түгәрәкләренә укучылар бик теләп йөриләр. Робототехника түгәрәгенә йөрүчеләр республика, Россия бәйгеләрендә җиңүләр яулый. Хыял драма түгәрәгендә шөгыльләнүчеләр актерлык осталыгын, сәхнәдә уйнау күнекмәләрен үстерәләр. Чараларда бик теләп чыгыш ясыйлар. Бу әле иркәм, әнин идәдә юк, бер җирдән табархан юк. Кайда икән ул? Бер рәхәтендә шәй эчеп утыра торгандыр. Айда эшсен, бездән идә булмау әйбәтрәк тә әле. Мин сине шундый яратам, сөеклем, син бит минем бердән-берем. Ха-ха-ха-ха, бердән-берем. Ә син беләсеңме аны кемгә ярашырганын? Миңа! Ялган, җаным, ышанманың сүзенә. Ох, ялганмы? Әнин бит сине әллә качан миңа ярашып, миңа вәгъдә итте. Мин бит сине әллә качан сатып алдым. Өстеңә кигән бөтен киемнәреңә кадәр. Минеке бит, баш аягым белән, минеке син, минеке. Ах, бәдбәхет. Тагын шуңа сукты. Әкрен генә суга белми әле бу. Юри суга, уш итеп. Аңлап булмый сине. Әле шыңлап дисен, әле юри дисен. Юри шуңап суктың. Ярар. Бүтән сукма алай. Öğrenip kına olasın şolay. Уйнабыз, уйна. Ах, бәдбәхет. Син безнең араны бозмакчы буласыңмы? Бар, кит, үзеңнән югал. Изин булмасын. Бәдбәхет. Ох, нинди явыз кеше икән. Бөтен кәефемне җибәрде. Мин аның бер сүзенә дә ышанмыйм. Ул хәсрәткә өчен безнең мәхәббәтне җимерү. Менә сөеклем, бар табигать безнең якта. Әгәр әнине үзебезнең якка аудара алсак, менә безнең эшләсән яңгыр ява. Яңгыр ява. Екелә су куя. Сыногызы. Менә шулай, әйбәт. Уйна. Менә нинди чиста тамчылар. Алар безгә бәхет теләп елмаялар. Мин болай да бик куркам. Теге явыз әкәйне безгә каршы куйса, беттек. Минем әнкәй акча өчен теләсә нәрсә эшләргә дә әзер. Нинди ана үзенең бердән-бер кызын акчага алыштырсын инде. Син аны әле белмисең. Инде бер кая да бара алмас. ЗАГСка заявление бирелгән. Ризалыгын бирсә дә, бирмәсә дә язылышабыз. Уфардан тамам хәлдән тайдан ахиратым шәйгә чакырган иде. Бер самавар шәй эчеп тергәнче бөтен таныш-белешәнең хайбәтен сатып өлгердек, туйганчы сөйләштек. Ләкин үземнең кызым турында да яман хәбәрләр ишеттерде бит әле. Имеш минем кызым әллә инде бер егеткә кияүгә чыгарга йөри икән. Чыкмый гына торсын әле. Мин үземнең кызыма әллә кайчан егет табып куйдым инде. Үзе түрә, үзе бай. Эшләгән җиренә дә машинага гына утырып йөри. Әнә үзедән килеп керә бугай. Исән гына йөрисеме, кияү балакай, хәлләрең ничек? Тишек! Син нигә алда бирисең мине бөкрәдән? Менә тагын әйтте. Нәрсә әйтте? Бөкрә диде. Әйтсәсен, чөшә әйтәр инде ул. Кем бөкрә ди, кем җылан ди, кем доңгыз ди. Менә син киямсә ничек дилендәшә? Әнкәй ваҗизем ди. Менә бит синекедән мыскыл итә. Ничек кенә аңлатырга соң инде сезгә? Комедия уйнарга кирәк, аңлыйсызмы? Анда комедиянең әсәре дә юк. Ишмасам, хал сүздән булса да көләргә тиеш. Анда бер тамчы комедия юк. Якшкырау, һә? Комедия беткән ди. Комедия юк. Бар тиз генә фермага барып кил әле. Ник? Бер шилек комедия алып. Әмнә уңган куллар түгәрәгендә малайлар һәм кызлар тегәргә, шигәргә, бәйләргә өйрәнәләр.
Түгәрәккә йөрүчеләр төрле халыкларның милли сәнгате белән кызыксыналар, һөнәр үзләштерәләр, иҗади фикерләргә өйрәнәләр. Бу уку елында мәктәбебездә туган якны өйрәнү түгәрәге эшли башлады. Түгәрәккә йөрүчеләр иш туган җирлегенең тарихын өйрәнәләр, мәгълүмат туплыйлар, проектлар эшлиләр, мәктәп музей фондын тулыландыралар. Түгәрәк җитәкчесе Иванова Эльмира Хуснуловна патриотик тәрбия бирү юнәлешендә максатчан эш алып бара. Түгәрәктә шөгыльләнүче балалар тырышлыгы белән мәктәптә төрле чаралар үткәрелеп тора. 2022 елның 18 ноябрендә мәктәп коллективы кеше белән мәдәният йортында хәйрия концерты куйды. Декабрьдә Каһарманнар көне уңаеннан махсус операциядә һәлак булган укучыбыз Гайфетдинов Илнур Рәшит улы истәлегенә Герой партасы ачу тантанасы булды. Яшьләр арасында районара волейбол ярышы үткәрелде. Илләребез тыныч, ризыкларыбыз мул, күгебез аяз, тормышларыбыз тыныч булсын өчен гомерләрен биргән батырларны онытмыйк. Без бөтенче шарында тынычлык һәм иминлек телибез. Тыныч илдә яшәгән кешенең генә эше алга бара һәм киләчәге өметле. Матур киләчәк бит безнең кулларда. Моның өчен безгә тырышып укырга, рухи һәм физик яктан нык булырга, заман белән бергә атларга кирәк.
Hürmetli tamaşaçılar, İştuğan Orta Mektebi'ne bağışlanan tapşırığımız ahırına yakınlaştı. Sizge sağlık, selametlik, tozalık, bayılık, Jan tınışlığı, iman baylığı. işinizde hem turmuşunuzda zor oңышлар. Бәхетнең иң зурысын, шатлыкның иң улысын. Якта алтаңар, зәңгәр күк йөзе. Гаилә иминлеге, озын бәрәкәтле гомер Телибез. Киләсе очрашуларга кадәр Сау булыгыз.